Hayırlı gün исәнмесез. Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Бу атнада дәүләт советында бюджет проекты буенча фикер алышу башланды. Документны парламентның комитет утырышларында карадылар. Җомга парламент тыңлаулары узды. Документны әзерләгәндә керем һәм чыгымнарга йогынты ясый торган барлык сәбәпләр өйрәнелгән. Финанс министры Радик Гайзатуллин казнаны тулыландыру катлаулы булачак диде. Федераль кануннардагы үзгәрешләр республика бюджетының керемнәрен киметә, чыгым өлеше артуга китерә. Файдалы казылмалар чыгарган өчен түләнелә торган салымга ташламаларны бетерәләр. Төбәкләрнең алкоголь акцизлары буенча булган югалтулар өчен компенсация дә түләнми башлый. Республиканың төп документы буенча парламент тыңлауларын без дә күзәттек. Прошу активно принимать участие в обсуждении проекта. Төп финанс документның кереме һәм чыгымнары турында анализны Татарстанның барлык министрлык вәкилләре иҗтимагый оешма җитәкчеләренә тәкъдим иттеләр. Бюджетның керем өлеше республиканың социаль-икътисади күрсәткечләр фаразы буенча әзерләнә. Рәсми фаразлар уңай, киләсе 3 елда икътисад үсештә булачак дип көтелә. Монда сәнәгать, төзелеш, авыл хуҗалыгы өлкәсе күздә тотыла. Тик илдәге быелгы вазгыять, чикләүләр, логистик маршрутлар үзгәрү, зур предприятиеләрнең табышын киметергә мөмкин. Товарны экспортка чыгару кыенлаша дип билгеләп үтте Яшел Үзәннең Сирго заводы директоры Радик Хасанов. На сегодняшний день идет очень резкое сокращение по связи с санкционными мерами и второе, конечно, в связи с укреплением рубля. Я думаю, что следует нам выйти с такими конкретными предложениями федеральным органам власти, чтобы поддержать нас и принять какие-то меры. Икътисад үсештә булсын өчен предприятиеләрнең тотырлыклы эшләүе зарур ди җитәкчеләр. Моның өчен федераль һәм республика дәрәҗәсендәге чаралар күрелә. Без аңгәргә китәргә тиеш менә нинди вопрослар куялар? Предприятиеләргә булышырга ул яктан инде. Бу логистика буенча да инде вопрослар бар. Аны и предприятие үзләре дә сишә инде хәзер менә хөкүмәт тә, Россия хөкүмәте дә бик каты булыша. Ул шул импортозамещение буенча инде менә аның буенча да республикада зур эшләр алып баралар. Основная цель сейчас это обеспечение работоспособности. Предприятиеләрнең тотрыклы эшләвен тәэмин итү безнең төп бурычыбыз. Икътисад үсештә булмаса, бюджет керемнәре турында сөйләшү буш сүзгә әйләнә. Чыгымнарга килгәндә Татарстан казнасы социаль юнәлешле булачак. Бу максатларга гомуми күләмнең 80% салынган. Без хөкүмәт алдына куелган барлык социаль бурычларны үтәргә тиешбез. 2023 елга тулаем бюджетның керем өлеше 394 миллиард сум, чыгымнар 421 миллиард сум булыр дип көтелә. Кытлык 27 миллиард сум тирәсе. Әгәр моңарчы республика бюджетын нигездә предприятиеләрнең табышка салымы тулыландырса, киләсе ел казнасында төп табыш физик затлар кеременә салымнан булыр дип фаразлана. В результате прогноз поступления налога на прибыль в 2023 году составил 103,1 миллиардов рублей. Поступление налога на доход физических лиц в консолидированный бюджет Республики Татарстан прогнозируется в сумме 116,8 миллиарда рублей. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең хезмәт хакын арттыруга да акча каралган. Киләсе ел башыннан аларның минималь оклады 15275 сумга, ягъни минималь хезмәт хакы күрсәткеченә җиткереләчәк. Яшь педагогларга өстәмә түләү 2 тапкыр артачак. Бюджет проектына өлешчә мобилизациягә эләккән эшмәкәрләргә ярдәм чараларын кертергә кирәк ди республиканың сәүдә сәнәгать палатасы рәисе урынбасары. Учесть следующие возможные республиканские меры, мобилизуем. Өлешчә мобилизациягә эләккән эшмәкәрләргә 8 төрле ярдәм чараларын булдыруны тәкъдим итәбез. Шулай ук займнарны, лизинг түләүләрен кичектереп торуны, әгәр эшмәкәр инвалид булып кайтса я үлеп калса, аның бурычларын түләтмәүне сорыйбыз. Это отсрочка возврата. Өлешчә мобилизация игълан ителү сәбәпле бәйрәм һәм яңа ел тамашалары чыгымнарын киметергә кайбер депутатлар Татарстан хөкүмәтенә шундый тәкъдим белән чыкты. Учеба, досуг. Все же нужно сейчас, если кормилец уходит из семьи, как-то это все обеспечить горячим питанием наших детей в школах, всех, если у него родитель ушел по мобилизации, обязательно. В связи с этим нужна поддержка районов. У нас районы ведь тоже разные. Премьер-министр Алексей Песошин әйтүенчә, бюджет проектына өстәмәләр кертеләчәк әле. Федераль бюджеттан ил күләм проектлар өчен алыначак акча күләме билгеле булгач, казнаның керем һәм чыгым өлешләрендә үзгәрешләр булачак. Бюджет проектын беренче укылышта сессиягә 20 октябрьдә чыгарырга планлаштыралар. Өлешчә мобилизация игълан ителгәннән бирле 2 атна вакыт узды. Республиканың һәрбер районында гуманитар штаблар һәм ярдәм үзәкләре оешты. Алар өлешчә мобилизациягә эләгеп китүчеләр һәм аларның гаиләләре белән эшли. Кемгә нинди әйберләр һәм ярдәм кирәклеген ачыклыйлар. Казанда исә башкарма комитет вәкилләре өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең гаиләләрен йөреп чыккан. Шәһәрдә шулай ук ярдәм штабы эшли. Аның беренче утырышында нинди карарлар игълан ителде. Районнарда бу эш ничек бара? Булар хакында тулырак Әдилә Закирова репортажында.
Все семьи на сегодняшний день взяты на контроль. Өлешчә мобилизация кагылган гаиләләргә ярдәм штабының беренче утырышы бу. Илсур Метшин башкаладан 800 кешенең мобилизацияләнүен әйтте. Әтиләре киткәч, гаиләне кайгырту безнең өстәде шәһәр башлыгы. Һәммәсен йөреп чыгу бурычы куелган. Сораштыру нәтиҗәсендә иң беренче чиратта балаларга ярдәм кирәклеге ачыклана. Исполком берет на себя обеспечение нескольких мер поддержки. Казан башкарма комитеты балалы гаиләләргә ярдәм итүне үз өстенә ала. Әтиләре мобилизацияләнгән балалар 10 октябрьдән уку елы ахырына кадәр мәктәптә бушлай тукланачак. Көненә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин ителәләр. Шулай ук әтиләре өлешчә мобилизациягә эләккән балалар 10 октябрьдән җәмәгать транспортында бушлай йөриячәк. Муниципаль бассейн, тренажер заллары, җиңел атлетика манежында шөгыльләнү өчен дә түлисе булмый. Республиканың һәм башкала музей-театрларына, цирк, зоопаркка керүдә бушлай булачак. Моның өчен махсус документ бирәчәкләр. Махсус документ булачак кулларында. Biz менә ул документны хәзер уйлыйбыз, ничегрәк эшләргә, ничегрәк тапшырырга дип. Инде мәктәпләрдә менә бу өстәмә бушлау ашату заявлениелар буенча каралачак. 1 ноябрьдән мобилизацияләнгән ир-атларның балалары бакчага бушлай йөри башлый. Моның өчен алдан гариза язарга кирәк. Бу ярдәм чаралары халыкның мөрәҗәгатен исәпкә алып әзерләнгән. Бу атна башыннан Казанда ышаныч телефоны эшли башлады. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләр психологларга мөрәҗәгать итә ала. 3 көн эчендә 100гә якын кеше шалтыраткан инде. Ышаныч үзәкләренә шәхсән барып та белгечләр белән сөйләшергә була. Адреслары һәм телефон номеры экранда. Телефонларга шалтыратуны үтенәбез, әгәр дә инде ниндидер проблемаларны хәл итәргә кирәк икән. Инде кайберләре белән элемтәгә кереп, мәсәлән, бер кызга операция кирәк иде, инде кичә тикшерттек, инде операция кирәкми, күзләренә булып чыкты, һәм тагын берничә сорауларны, шундый авыр сорауларны да хәл итә башладык. Мобилизацияләнгән якташларыбызга ярдәм күрсәтү йөзеннән республиканың һәрбер районында махсус штаб һәм ярдәм үзәкләре эшли башлады. Анда кемгә нинди ярдәм кирәген ачыклыйлар, мәрхәмәтле кешеләрдән кирәк-ярак кабул итәләр. Әлмәтнең яшьләр үзәгендә өлешчә мобилизациягә эләккән гражданнар өчен гуманитар ярдәм җыены узган атнада башлаганнар. Азык-төлек, дарулар, кирәк-яраклар. 5 көн буена мәрхәмәтле кешеләр һәр даим әйбер китерә. Берничә тартма җыелган инде. Аларны 12 октябрьдә Казанга җибәрергә исәплиләр. Бергә булсак, без җиңәбез. Кукмарада әлеге эшләрне Афган сугышында булган егетләр башлап җибәргән. Халык исә моңа актив кушыла. Бәйләгән носки, кибет носки, бер нәрсәне дә кире бормыйбыз. Кип килгән әйберне бөтенесен алып калабыз. Бөтенесен тутырабыз, упаковать итәбез, һәрбер солдатка дип әйтик, берәр әйбер тагабыз бөтенесен дә. Кире борган юк бер әйберне дә. Буа районында мобилизацияләнгән якташларыбызга ярдәм күрсәтү йөзеннән электрон хисап счеты ачканнар. Анда теләгән һәркем акча күчерә ала. Район эшмәкәрләре дә кушылган. Эшке кием, термос, җылы оек башлар хәзер аеруча кирәк. Мы все принимаем в штабе, кроме продуктов. Но многие люди передают в фонд милосердия. Сезгә шулай каршыларга язсын. Исән саулыгына әйләнеп кайтыгыз. Азнакайлыларны мобилизация пунктларына район башлыгы озатты. Егетләргә беренче көннәрдә кирәк булачак җыелмаларны тапшыралар. Бабушки, мамы не знали сейчас. Это удачи принесет. Азнакай әбиләре җылы оек башлар бәйләгән. Менә шушы вазгыятта безнең халкыбыз да бигрәк тә әйтергә мөнәсәбәт халкы читтә калмады. Һәр кеше шушындагы үзенең якыннарына ниндер ярдәм кулыннан нәрсәдер менә шушындай булышу хисабыннан солдатларга үзләрендә үскән менә шушындагы сарыкларын, җоннарын җыеп, үзләренең күңелен җылысын салып, менә шушылай дип көн сайын җыелып җын ырлыйлар. Шоллы волонтерлары консерва банкалар, бинҗия, шулай ук эшке киемне дә кабул итәләр. Казанга җибәреләчәк әйберләр арасында балалар рәсемнәре, ихлас теләкләр язылган хатлар да бар. Булары егетләрнең рухын ныгытырга ярдәм итәчәк ди волонтерлар. Каждый день приходят ребята, волонтеры, они записываются тоже у нас по графику и помогают. Сразу сортируем все коробки. Районнардан тупланган барлык кирәк-яраклар 12 октябрьдә Казан Экспо һәм танк училищесына китереләчәк. Район үзәкләрендә ярдәм җыю пунктлары алга таба да эшләячәк. Әлегә ир-егетләргә кирәкле әйберләрнең исемлеге төзелә. Татарстан дәүләт советы рәисе Бердәм Россия партиясының Татарстандагы бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин халыкны кабул итте. Беренче булып Баулының Александровка авылыннан шалтыраттылар. Балалар мәйданчыгын төзекләндерү һәм спорт залы төзүдә ярдәм сорыйлар.
Спорт белән шөгыльләнергә теләүчеләр күп, мөмкинлекләр юк диләр. Бу гүзерләрен сайлау алды кампаниясе барышында да әйткән булалар. Фәрит Мөхәммәтшин яшәүчеләрнең үтенече Татарстан хөкүмәте раслаган планга кертелүен әйтте. Ул 2024 елда тормышка ашырылачак. Парламент башлыгына шәхси сорау белән мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Ятим калган аныгын тәрбияләүче ханым ярдәм сорый. Фәрит Мөхәммәтшин гаиләгә ярдәм күрсәтү юлларын табарга кушты. Казанның 182-нче мәктәбенең волонтерлык хәрәкәте җитәкчесе укучысы белән бергә килгән. Алар Фәрит Мөхәммәтшинне хәйрия эшләренә багышланган дәрескә чакырды. Очень интересно и очень даже приятно, что такие молодые люди включились в волонтерское движение и этим делом богоугодным, благим занимаются. Все мои одноклассники знают, что я сюда пришел сегодня. И я единственный из класса волонтер, и я самый младший волонтер в нашей школе. Дәүләт Советы тормышы комитетлардагы эшчәнлек турында кыскача безнең махсус сәхифә Парламент көндәлеге. Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия партиясе Генераль Советының халыкара хезмәттәшлек буенча комиссиясе утырышында онлайн чыгыш ясады. Биредә Азия, Тын океан төбәге илләре белән хезмәттәшлекне арттыру хакында фикер алыштылар. Комиссия рәисе Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров сүзләренчә, хәзерге шартларда Азия илләре белән хезмәттәшлек аеруча мөһим булып тора. Алар белән элемтәләрне ныгытуда Татарстанның бай тәҗрибәсе бар, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Кытай 5 елдан артык республиканың төп тышкы сәүдә партнерларыннан торган 10 ил исемлегенә керә. Казанда Россия-Кытай эшлекле форумы оештырылды. Моннан тыш төрле елларда Татарстан делегациясе Япония, Корея, Малайзия, Сингапур, Вьетнамга да сәфәр кылды. Бу илләрне Татарстанның икътисади мөмкинлекләре кызыксындыра. Безнең элеккеге эшләгән эшләребез Кытай белән, Вьетнам белән, башка илләр белән бу Азиат регионыннан алар бүгенге көндә сакланырга тиеш. Без алар белән эшләребезне тагын да яңа дәрәҗәгә күтәрербез. Безгә яңа рынок эзләп, яңа проектлар әзерләп, менә шулай иттереп үзебезнең республиканың экономикасын бу дәрәҗәдә саклап калырга. Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитетында сугбай этләргә кагылышлы федераль закон турында сүз булды. Аны уйланып бетмәгән канун диләр. Барлык төбәкләрдә дә проблемалар охшаш. Хәзер күп фатирлы йортларда ничә эт тотсаң да ярый. Аның санын чикләргә кирәклеген әйттеләр. Этләрне урамда йөртү өчен махсус урыннар булдыру, анда алып бару тәртипләре, этләрне теркәү, уздыру буенча тәкъдимнәр бар. Кешенең исәнлеге, саулыгы һәм урамдан безнең балалар узамы, үзебез узабызмы, тынычлыкны, менә шушындай кем әйтмешли кешегә куркынычсызлыкны тәэмин итәргә кирәк. Һәм шул ук вакытны этләр буенча да, аларны тоту урыннары буенча да менә оператор була торган шушы законга, алар кануннарга үзгәрешләр кертү әлбәттә таләп ителә. Законлык һәм хукук тәртибе комитеты утырышында финанс пирамидаларын оештыручыларына җавапка тарту эше турында сөйләштеләр. Быел шундый 16 җинаять эше ачыкланган. Зыян күрүчеләр саны 13 мең кешегә җитә. Оештыручыларына карата мошенниклык маддәсе буенча эш кузгатылган. Алар арасында Grand Consulting Group һәм Феника да бар. Алданучылар 1,5 миллион сум акча керткән була. Мондый хәлләр булмасын өчен халыкка аңлату эшләре алып барырга кирәк дип белгечләр. Бесплатный сыр только в мышеловке. Моны җиңел акчага кызыгу дип кабул итәргә кирәк, чөнки пирамидаларда 300%-ка кадәр акча арта дип вәгъдә итәләр. Ә мондый зур суммаларны бернинди кредит оешмасы да бирә алмый. Җитмәсә алар Татарстанда теркәлмәгән. Аккредитацияләрдә Россия банклары лицензиясе дә юк. Алданучылар моңа игътибар итеп тә тормаган. Фәрит Мөхәммәтшин волейбол буенча Россия чемпионатында җиңү яулаган ветераннар җыелмасы командасы белән очрашты. Ил күләмендә үткәрелгән ярышларда Татарстанның 50 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар командасы катнашкан иде. Дәүләт Советы рәисе волейболчыларны җиңү белән котлады һәм Россия кубогына узачак уеннарда уңышлар теләде. Спортчы ханымнар исә Фәрит Мөхәммәтшинга махсус бүләк, үзләре имза куйган алтын туп бүләк итте. Исегезгә төшерәбез, ветераннар арасында бөтен Россия волейбол турниры узган атнада Анапада тәмамланды. Анда илнең төрле төбәкләреннән 160-тан артык команда катнашкан иде. Татарстан җыелмасы үз номинациясында иң югары күрсәткечләргә ирешеп, беренче урынга лаек булды. Вам особая цена. Вы каждый чемпион, многолетний, я посмотрел пофамильно даже, в каких годах, в каких чемпионатах участвовали, какие призы получали. И сегодня вы еще молодцы, хорошо выглядите, продолжаете не просто спортом заниматься, еще и побеждать. Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар оешмасы өлкән буын вәкилләренең хокукларын яклау максатыннан кайнар линия ачты.
Шершәмбе көнде омында аның буенча килгән сорауларга социаль иминиятләштерү фонды хезмәткәрләре, пенсия фонды белгечләре һәм сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре җавап бирде. Пенсия яшендәге хатын-кызларга нинди социаль ташламалар каралган? Даруханәдә сатылмый торган препаратларны кайдан табарга? Шәһәрдәге инфраструктураны яхшырту өчен кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәк? Иң еш яңгыраган сораулар шундый иде. Bir apa şaltıratdı, даже үзе дә шалтыратмады. Bununla bizə şəxtə ул хәзер ветеран труда onun званиесе бар. И менә инвалидность карыйлар. Закон буенча тегесе дә монсы да кала. И но анда льготалар инвалидның үзе льготы, ветеран труда үзе льготалар. Алар һәр көнне киләләр, без аларны аерым-аерым кабул итәбез ул сорауларны. Безнең өлкәнрәк кешеләребезне дә аларның сорауларына да приоритет дәрәҗәдә җавап бирәбез. Бу атнада 5 октябрь халыкара укытучылар көнен билгеләп үттек. Татарстанның белем учреждениеләрендә 76 меңнән артык мөгаллим хезмәт куя. Алар арасында яңа гына диплом алып эшкә килгән яшь белгечләр дә, бөтен гомерләрен балаларны укытуга багышланган тәҗрибәле педагоглар да бар. Шулай ук нәселләре белән укытучы һөнәрен сайлаган династияләр дә шактый. Татарстан укытучылары арасында Россиянең ел укытучысы бәйгесе җиңүчеләре дә бар. Бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов 50ләп иң талантлы укытучыга дәүләт бүләкләре тапшырды. Мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире Рәсимә Рауил кызы Шәмсетдинова халык укытучысы исеменә лаек булды. Шушы тантана уңаеннан без Рәсимә ханым белән очраштык һәм милли мәгариф, кадрлар әзерләү, замана укытучылары турында әңгәмә кырдык. Рәсимә Рауиловна, исәнмесез? Хәерле көн. Сезне менә узып киткән укытучылар көне белән котлыйбыз һәм мәртәбәле исем иясе булуыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Бүген әлеге әңгәмә барышында без мәгариф системасы мәсьәләләре турында сөйләшәчәкбез. Иң беренче кадрлардан башлыйк. Менә без кадрларны Татарстанда күп әзерлибез. Шулай да мәктәпләргә әле укытучылар җитми. Татар теле укытучыларына да кытлык бар. Менә бу мәсьәләне ничек хәл итеп була дип уйлыйсыз? Безнең һәр ел каядыр 2000гә якын укытучыда ихтыяҗ бар. 2000гә якын укытучыда һәм безнең ел сайын план буенча 3000 укытучы әзерләнеп диплом ала. Алар бюджетны бетерәләр. Бюджетта укыган студентны без мәҗбүри рәвештә эшкә җибәрү кагыйдәсен югалттык. Элек безнең ул бар иде. 3 ел бюджетта укыган студентта барып мәктәптә үзенең вазифасын үти иде. Инде ул 3 ел мәктәптә эшләгәч, ул анда кала да иде. Татарстан Республикасының мәгариф министрлыгы Мәскәүгә дә безнең мөрәҗәгать итте. Мәскәү Россия Федерациясе мәгариф министрлыгына да шушы бюджетта укыган студентлар, чыгарылыш студентлары бетергәч, мәктәптә 3 ел эшләп үзләренең укуларын акларга тиешлеге турында. Ләкин рәсми документ юк, әле карар кабул ителмәгән, шуңа күрә без аларны мәҗбүр итә алмыйбыз. Шулай да юлын табу, юлын эзләү процессы мәгариф министрлыгы тарафыннан бик әйбәт алып барыла, уйланыла. Укытучы дипломы алган кешеләр мәктәпкә бармау аркасында килеп чыган булай. Укуын бетергән вакытта үзенең чын мәгънәсендә укытучы түгел икәнен аңлый торгандыр. Мин әйтәм, үзенең укытучы буларак танымаган кеше мәктәпкә килгәнчә аның килмәү артыграк. Чөнки ул әгәр дә шушы эшне яратмыйча, бу өлкәнең кешесе дип килми икән, аннан бер ни мәгънә булмаячак. Менә укытучының дәрәҗәсе турында бүген күп сөйләшенә. Сез үзегез дә менә Кремльдә безгә биргән интервьюда әйткән идегез, минем укытучыларым шундый бөек шәхесләр иде дип. Менә укытучының дәрәҗәсен арттыру өчен бүген безгә ничек эшләргә кирәк? Укытучының дәрәҗәсен арттыру, укытучы шәхесен күтәрү юнәлешендә чынлап та бүгенге көндә эш бик сорала. Чөнки укытучыны менә соңгы 20 елда дип әйтим инде, укытучыны кем ничек итеп характерлый алса, шулай характерлады. Минем менә бик зур теләгем матбугат чараларына мөмкин булган дәрәҗәдә укытучының чын портретін, чын укытучының портретін күрсәтергә, чагылдырырга тырышырга кирәк. Һәм бу турыда күп сөйләргә кирәк. Чөнки инде негативны алып ташлау бик авыр. Һәр профессиядә ниндидер җитешсезлекләр булган кадрлар бар, вәкилләр бар.
Ләкин бит укытучы ул менә һәр кеше, һәр гаиләгә кагыла, һәр кешегә кагыла. Аныкы күренә. Ул кирәк кеше, кирәк шәхес, эше дә бик җаваплы. Килешәм сезнең белән, шуңа күрә менә шушы бик кирәкле кешене җәмгыять сакларга, мөмкин булган дәрәҗәдә аның абруен күтәрергә, һәм инде әйткәнемчә, әгәр дә син мәктәпкә килгәнсең икән, үзеңнең укытучы буларак бу мәктәптә файдаң юк дип саныйсың икән, һәм синең укучыларга ачуың килә икән, бу һөнәрдә калырга ярамый. Менә булдымы сезнең укытучы булып эшләү дәверендә, бу һөнәрдән китәм, мәктәпкә килмим, эшләмим дип, һәм сезне нәрсә тотып калды? Бер вакытта да андый ситуация булмады. Ниндидер укучылар бик әйбәтләр туры килделәр миңа. Без аңлашып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәдек. Әти-әниләрем искиткечләр иде. Ул минем бер генә сүзем чыкса да авыздан, шунда ук ул эшне бергә җыелып эшлидек без. Шуңа күрә бер вакытта да ник мин бу профессиягә килдем, ник кирәк миңа дигән сорау туганы булмады. Мин бик теләп һәм бик яратып башкардым. Һәм менә дөресен әйткәндә, хәзер инде шушы эшкә килгәннән соң лицейдан китәргә туры килде, чөнки аның кадәр эшне алып барып булмый, университетта укытырга, укыту процессы бар бит әле. Һәм бу кафедра мөдирлеге. Мин мәктәпне бик сагынам. Бик сагынам. Нәкъ менә шушы балалар белән үткәрә торган студентларда түгел, балалар белән үткәргән дәресләрне сагынам. Татар теле укытучыларына килсәк, татар теле укытучыларына хәзер бит инде таләпләр дә артты дип әйтимсең, чөнки хәзер менә замана таләпләренә туры китереп эшләргә, кагыйдәләрне өйрәнүгә түгел, ә күбрәк әйтик, кешене татарча сөйләшергә өйрәтергә, күбрәк игътибар итәргә шундый фикерләр бар. Менә бүген татар теле укытучысының портреты нинди аның? Татар теле укытучысы ул татар милләтенең вәкиле. Гаиләдә биреп бетерелмәгән тәрбияне дә, милли колоритны да, театрга алып бару, концертка йөртү, музейларга йөртү, туган ягың белән таныштыру, аның топонимнарын белү һәм башка бик күп төрле. Моннан тыш әле агитатор, моннан тыш әти-әниләрне тәрбияли. Кайсы предметның укытучылары дәреслекләр яза әле. Татар теле әдәбияты укытучылары дәреслекләр язалар. Ул авылда яисә башка җирлектә, шәһәрдә, районда үткәрелә торган милли чараларның берсе дә татар теле һәм әдәбияты укытучысыннан башка бармый. Моннан тыш бик күп эшчәнлек алып баралар татар телен пропагандалау процессында татар теле укытучылары. Районнарда чыгышлар ясау, ул чыгышларны язу, ниндидер документларны тәрҗемә итү, алар өчен җаваплы булу һәм башка тавык чүпләп бетерә алмаслык эш. Менә бу ситуациядә татар теле укытучысының үз өстендә, үзенең белемен күтәрү өстендә эшләмичә мөмкинлеге юк. Һәм укытучы бүген ул безнең сайтлар белән эшли, үзенең сайтын булдыра, бик күп төрле конкурсларда катнаша. Безнең рәхмәт җитәкчелеккә, президентыбызга һәм хөкүмәтебезгә, укытучыларга игътибар бик зур, бигрәк тә ана теле укытучыларына, татар теле укытучыларына төрле грантлар, ул грантларга катнашу, аларны эшләп чыгу өчен укытучыга шулай ук үстендә бик нык эшләргә кирәк. Һәм менә инде төрле һөнәри конкурсларда без татар теле әдәбияты укытучыларының ничек үскәннәрен һәм аларның дәрәҗәләрен күреп торабыз. Рәсимә Равиловна, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә уңышлар телибез һәм без журналистларны нәкъ менә укытучы һөнәрен, укытучының дәрәҗәсен үстерү өлкәсендә ныклы безгә ярдәмчеләр булыр һәм шуны тәэмин итәрләр дигән ышаныч белән калабыз. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән саубуллашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.